Казан сөйли. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Балалар өчен тапшыруыбызны башлыйбыз. Кадерле яшь дусларыбыз, бүген без сезнең игътибарга атаклы скрипкачы Никола Паганининың бала чагына багышланган Скрипкалы малай дигән радиотамаша тәкъдим итәбез. Язучы Александр Бородин әсәре. Татарчага Госман Әхмәтҗан тәрҗемәсе. Рольләрдә Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары. Әсәр магнитофон тасмасына 1966 елда язып алынган. Яхшы. Шулай. Яхшы. Ардыңмы, пычык борын? Бераз ардым. Утыр, ял ит. Син бүген әйбәт уйнадың. Чынмы, бабакай? Беләсеңме, бабай, ни өчен яхшы уйнадым, ә? Ни өчен? Син, әгәр тырышсам, скрипкалы малай турында сөйләрмен дигән идең. Әйе, әйе шул. Әйе. Яшь үсмер чагында ук Италиянең бөек музыканты булып танылган Никола Паганини турында сөйләргә булган идем. Шулаймы? Әйе. Сөйләче, бабакай, миңа аның турында, зинһар, сөйлә. Яхшы, тыңла. Италиядә Генуя дигән шәһәр бар. Беләм, беләм. Менә шул 1782 елның 27 октябрендә шунда Никола Паганини туа. Бу шау-шу вакыт була. Франциядә бөек революция күкри һәм аның авазы Италиягә барып җитә. Илнең алдынгы кешеләре Австрия императоры хакимлегенә каршы баш күтәрү әзерлиләр. Илне азат итүне максат итеп куйган Карбонарийлар яшерен җәмгыятенең көче көннән-көн ныгый бара. Николаның әтисе Антонио Паганини кечкенә генә кибет хуҗасы була. Акчага бик комсыз бу кеше лотерея һәм карта уены белән мавыга. Сәүдә эшләре начар бара. Ләкин башка барлык генуялылар кебек, сеньор Антонио да музыка ярата һәм мандолинада уйный. Ул скрипканы бик аз белә. Шулай да улын үзе скрипкада уйнатырга өйрәтмәкче була. Эшнең пешмәгәнен күреп, ул улын сеньор Костага укырга бирә. Николага ул вакыт ун яшь була. Ә кем соң ул сеньор Коста? Сеньор Коста Генуя соборы капелласында беренче скрипкада уйнаучы һәм музыка укытучысы була. Мин хикәямне башлап җибәргән бу көнне кечкенә Никола култык астына искереп беткән скрипка салынган футляр кыстырып, сеньор Коста йортына якынлаша. Ул вакыт укучылар җыелган булалар һәм дәрес башлаганны көтәләр. Акрын! Карагыз, әнә килә. Кем, кем? Кем килә? Булачак мәшһүр кеше, скрипач Никола Паганини. Малайлар, колакларыгызны саклагыз. Карагыз әле шул маймылга. Нинди куллар, сезгә кадәр. Ә борын? Андый борын белән пичиката алган. О, сеньор Паганини, искиткеч музыкагызны ишетсәк, без бәхетле булыр идек. Мин барысы да колакларын томаласын өчен хәзер мамык өләшәм. Бүген сеньор Коста сезне беренче чакырачак. Смычокны яхшылап тотарга онытмагыз, юкса тагын бөтен дәрес сөйләшүләргә китәр. Мин смычокны ничек кирәк тапсам, шулай тотам. Ишетәсезме, малайлар? Бу йолкыш! Скрипканы синьор Костаның үзеннән дә артык беләм дип уйлый. Маэстро сиңа соборда уйнарга рөхсәт иткәч, син берникадәр вакыттан бирле озын борыныңны күтәрәсең. Телисеңме, мин аны хәзер кыскарта алам. Син миннән көнләшәсең. Синең үзеңнең беренче укучы буласың. Үзеңнең соборда уйныйсың килә. Ләкин син миннән дүрт яшькә зур булсаң да барып чыкмас. Һа, менә син хәзер ничек сөйли башлагансың. Кит! Якын килмә! Менә сиңа! Ну, саклан, Никола. Мин моны сиңа гомер буе гафу итмәм. Бу нинди тавыш? Башлыйбыз. Паганини, син обожье өйрәндеңме? Әйе, сеньор. Әзерләнергә. Тынлык. Аяклар, аяклар! Аякларны циркуль кебек куясыз. Бу нинди ахмак гадәт? Ә кул? Мадонна белән ант итеп әйтәм, мин синең җиңеңә буласы кадап куячакмын. Аннан соң кулларыңны гәүдәңә кысмассың. Гафу итегез, маэстро. Ул болай да һәркемнән яхшы уйныйм ди. Ахмак! Икегез дә ахмак! Башла! Тукта. Кем анда? Керегез! Кадерле маэстро, берничә минутка мөмкинме? Сез мине хәтерлисездер дип ышанам. Мин Антоний Паганини, Николның әтисе. Әйе, әйе, хәтерлим. Бирегә әйдәгез. Дәвам ит, Никола. Мин сине бүлмәдә тыңлармын. Тыңлыйм сезне, сеньор. Уйлап кына кара. Бу шайтан баласы ничек уйный башлаган? Нинди саф тавыш! Нинди смычок! Ни генә әйтсәң дә, мин аның беренче укытучысы. Күз алдыгызга китерегез, кадерле маэстро. Бер төнне өйгә, Кара мәче урамына кайтып килгәндә, кинәт кемнеңдер скрипкада уйнавын ишетәм. Әкрен генә ишекне ачсам, ни күзем белән күрим, шул малай. Аңа әле ул вакытта җиде яшь кенә иде. Скрипканы виолончель кебек тез арасына кыстырган да ниндидер көй сыза. Мин, билгеле, икенче музыка коралына сораусыз кагылырга батырчылык итмәсен дип тотып ярмакчы идем үзен. Ләкин шайтан алгыры бу гариптән эш чыгарга мөмкин дип уйлап алдым. Сез аның турында ни дирсез, маэстро, ә? Кире. Үз сүзле, һәрвакыт үзенчә эшли. Менә, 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 менә. Мин дә аңа шуны кат-кат әйтә идем. Өчәр көн ашсыз кала иде. Ә кулларына сугып күпме линейка сындырдым. Сез миңа нәрсә әйтергә теләгән идегез? Дәресләр өчен акча китердегезме әллә? Сез биш дукат түлисегез бар. Киресенчә, мин сездән алырга теләгән идем бер ун дукат булса да. Нәрсә? Миннән? Ах, кадерле маэстро, илнең нинди авырлык кичерүен сез яхшы беләсез. Мактанчык Бонапарт гаскәрләре белән Италиягә таба килә, Австрия солдатлары аңардан табан ялтыраталар. Бонапарт һәм Австрия солдатларының биредә нинди катнашы бар? Ник булмасын? Французлар, күрәсезме, корольләрнең башларын кисәләр. Ә Италиядә банклар шартлый, барысының да асты өскә килә, эштә тулы торгынлык. Бер сүз белән әйткәндә, мин бөлдем. Мин сезнең турыда белештем. Эчкечелек, карта, лотерея. Сәүдә табыш китермәгәч, миңа ничек яшәргә соң? Сез миннән нәрсә телисез? Мин әйттем инде. Акча. Сез акылдан язгансыз. Ни өчен? Беләсезме, кадерле маэстро, мин дә кайбер нәрсәләр белдем. Николам соборда уйный башлаганнан бирле, гыйбадәт кылудан керем өч тапкыр арткан дип сөйләнә. Сез ничек батырчылык итәсез? Сеньор Коста, чынлап та, аның һәр чыгышы өчен миңа ике генә дукат түләсәгез дә ярар иде. Бер маёвка да юк, мавовка гына да ал дип әйтә. Ярар. Болай булса, малайны сездән алырга туры килер. Акча туплар өчен аның белән концертлар бирергә китәргә кирәк. Ә соборда сез үзегез уйнарсыз. Чыгып китегез моннан, шапкагач! Хәзер үк соборда югалыгыз! Я, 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 акрынрак. Ишекне мин үзем дә табармын. Хушыгыз. Әй, Никола, скрипкаңны ал, киттек. Безгә биредә башка эш калмады. Николаның сеньор Костадагы дәресләре шулай көтмәгәндә өзелә. Ләкин малай ничек кенә булса да уку теләге белән яши. Бу вакытта Генуяда атаклы композитор сеньор Франческо Ниекко тора. Тыштан караганда кырыс, тиз кабынып китүчән, мыгырданучан бу кеше күңеле белән бик ягымлы була. Ниекко көннәр буе фортепианода уйный. Ә хуҗалыкны, хуҗалыкны тулысынча карт хезмәтчесе Гвидога тапшыра. Ничектер бервакыт иртүк Кем бар анда? Ни кирәк сиңа? Әйтегез әле, зинһар, композитор сеньор Некко биредә торамы? Я, шулай булса, синең анда ни эшең бар? Үтенәм сездән, маэстро, әйтегезче, аны бик мөһим эш белән бер скрипач күрергә тели диегез. Сеньор Некко беркемне дә кабул итми. Хәтта герцог үзе килсә дә барыбер. Ул нинди скрипач тагын? Ни өчен соң ул үзе килмәде? Ул менә мин инде. Нәрсә? Ах, син, эт баласы! Күзең дә йоммый, алдаша! Нигә сез ачуланасыз? Әйе, мин скрипач Никола Паганини. Мин соборда еш уйныйм. Сезнең минем турыда ишеткәнегез юкмы әллә? Бик кирәк син миңа. Бар, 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 юлыңда бул, бар. Мин сеньор Ниекконы күрергә тиешмен. Аңлыйсызмы, күрергә тиешмен. Менә бәйләнде бит, ә. Ул өйдә юк. Нәрсә? Сезнең фортепиано үзе уйныймы әллә? Синнән котыла алмассың. Ярар, әйдә минем белән. Менә, көт шушында. Мин хәзер сеньорга әйтәм. Син малдан, Гвидо. Комачаулавым өчен гафу итегез, сеньор. Белдерергә батырчылык итәм, анда ниндидер... Куып чыгар. Сиңа ничә әйтергә? Мин өйдә юк. Мин буш түгел. Авыру, үлде. Бик дөрес, сеньор. Ләкин ул скрипка тоткан ниндидер бер сәер малай. Концертларда чыгыш ясыйм ди. Гафу итегез, сеньор Ньекко. Мин... Нәрсә? Мин сине көтәргә куштым. Сеньор Ньекко, миңа сезнең алдыгызда нәрсә булса да уйнарга рөхсәт итегез. Зинһар, үтенәм сездән. Нишләргә соң? Уйна. Тик ни дә булса, кыскарак әйбер уйна. Минем янга кил әле, шайтан баласы. Кил әле, кил. Сул кулыңны күрсәт. Кулың кул кебек. Ләкин бармаклар... Бу бит чын гутаперче. Аларны бөтен гриф буенча диярлек сузарга мөмкин. Кем малае син? Мин сеньор Антонио Паганини улы Никола. Паганини? Ишеткәнем юк. Кем ул? Скрипачмы, композитормы? Юк, минем әти кибетче. Ләкин ул музыканы бик ярата һәм үзе миңа дәресләр бирә. Ни өчен синең уң кулың күгәргән? Бөтен бармакларың күгәреп беткән. Ул сине кыйныймы әллә? Әйе, сеньор. Бик каты. Линейка белән. Музыкага мәхәббәтне үтерергә менә дигән чара. Әйт әле, син нәрсә уйнадың хәзер? Үз киемне, сеньор. Нәрсә? Син музыка язасыңмы? Әйе, ике ел инде. Сиңа ничә яшь соң? Тиздән 11 тула. Син әтиеңнән башка тагын кемдә укыдың? Сеньор Костада. Ул теге собор капелласында скрипка сиңа төштеме? Соң, шуннан? Мин аңарда 6 ай укыдым. Аннары әти мине аннан алды. Һәм хәзер яңадан үзе укыта. Ул әйтә. Әйтә, әйтә. Бар нәрсә әйтүендә минем эшем юк. Син композициягә көй язырга өйрәнү өчен атнасына өч тапкыр минем янга килерсең. Ләкин һаваланма. Аннан соң, бу чүлмәктә уйнарга мөмкинмени? Менә. Минем скрипканы ал. Ул сиңа булсын. Сеньор Ньекко! Сеньор Ньекко! О, сеньор Ньекко! Бу билгеле, Амати да, Стративари да, Гварнери да түгел. Ләкин ул һәрхәлдә моңа кадәр син уйнаган теге иске тагарак түгел. Йә, нәрсә миңа карап каттың? Скрипка сиңа булсын дим бит. О, сеньор Ниекко, сез... Йә, йә, йә. Шашынмыйча гына. Кая китте соң әле Гвидо? Гвидо! Гвидо! Мин минбердә, сеньор. Ике кешелек табын әзерлә. Яхшы. Берничә айдан соң сеньор Коста янына дәрес алдыннан бер прелат килә. Прелат? Кем соң ул прелат? Гыйбадәтче, дин кешесе. Мин сезне тыңлыйм, сеньор прелат. Сорарга рөхсәт итегез, кадерле сеньор Коста. Сез булачак концерт турында нәрсә булса да беләсезме? Җырчылардан Альберте Нотти ханым һәм Маркизи искитәрлек түгел. Әйе, әмма Маркизи танылган кеше. Һәм ул концертта катнашырга сезнең элекке укучыгыз Никола Паганинины чакырган. Теге, безнең соборда уйнап йөргән Паганинины. Гафу итегез мине, чынлап әйтәм. Сез ул малайны кулдан ычкындырып бик начар эшләдегез. Юк нәрсә, ул малайдан бер нәрсә дә чыкмаячак. Кире кагыйдәләрне танымый. Әмма Никола соборда уйнаганда халык шыгрым була иде. Гинея акылдан шаша. Ниндидер йолкыш кылларга сызып смешок өзгәли, барысы да шатланып акыралар. Мәгънәсезлек, оят! Гафу итегез, маэстро, мин сезнең белән килешә алмыйм. Ул малай скрипка белән могҗизалар күрсәтә. Ничектер бер вакыт аның бер кылы өзелде. Ә ул берни дә булмаган кебек өч кылда уйный бирде. Чынлап, аның кулын, аның бармакларын я фәрештә, я, изге Мадонна гафу итсен мине, шайтан үзе йөртә дип уйларга мөмкин. Маркизи концертында аны тантана көтә. Бу чакта малай дөньяви музыка юлыннан китәчәк. Һәм чиркәү гомергә андый андый сирәк сәләткә шифалы йогынты бирү мөмкинлеген югалтачак дигән сүз. Аның уңышын мин ничек булдырмый калыйм соң? Акылсызлыкка каршы чара юк. Сезнең укучыларыгыз арасында Пьетро исемле яшь үсмер бар. Ул дини семинариянең иң яхшы тәрбияләнүчеләреннән берсе. Дәресләрдән соң аны миңа җибәрүдән баш тартмагыз. Сезгә ни өчен? Скрипкада уйнарга өйрәтер өчен түгел, әлбәттә. Яхшы, җибәрермен. Рәхмәт. Алла шәфкатьле булсын сезгә. Бабай, ул прелат Пьетроны нигә янына чакырды икән? Николага каршы нәрсә булса да эшләргә уйлады микән әллә? Син ялгышмадың, кызым. Ләкин сабыр. Мин барысын да рәттән сөйлим. Менә шулай концерт көнне өр-яңа бархат куртка кигән Никола сәхнәгә чыгарга чират көтә. Зал шыгрым тулы. Нинди кереш! Исеңдә тот, улым. Син бүген кешеләрне акылдан шашарлык итеп уйнарга тиешсең. Югыйсә өйгә кайткач, миңа сине иртәнгә кадәр кыйнарга туры киләчәк. Ярар, әти. Мин мөмкин кадәр яхшырак уйнарга тырышырмын. Син нәрсә ютәлли башладың әле, ә? Мә, мә, карамель суы. Әтиеңне ниндидер ерткыч дип уйлама. Никола сәхнәгә чыгар алдыннан тәнәфес вакытында Петро яхшы киенгән яшь кенә ханым янында ложага утыра. Әйе. Һәм аның колагына нәрсәдер пышылдый. Сез бәлки миңа ышанмыйсыздыр, сеньора. Ул вакытта сез бу маймылның гәүдәсе яшәгән Кара мәче урамына барып карагыз. Анда сезгә теләсә кайсы хәерче Николаның тууы турында берәр кызык вакыйга сөйләр. Ягъни? Ул сезгә кендек әбисенең Паганинилар бүлмәсенә менгәндә баскычтан таеп, шайтан исемен телгә алуын сөйләр. Нәкъ шул вакытта өйдән яңа туган бала тавышы ишетелгән. Һәм аның Никола булганын әйтер. Ой, изге Мадонна, нинди куркыныч! Сез аңлыйсызмы? Бу гарип дөньяга килү белән шайтан тырнагына эләккән. Сез ул уйнаганда ныклабрак карагыз. Никола артында кемдер торганын һәм аның кысмыйчагын йөрткәнен күрерсез. Кирәкми, кирәкми, сеньор Пьетро, миңа куркыныч. Хөрмәтле тамашачылар, игътибарыгызны үтенәм. Хәзер Италиянең могҗизасы кечкенә скрипач Никола Паганини чыгачак. Ул халык җырларының берсенә үзе язган вариацияне уйный. Менә ул. Карагыз. Аның күзләре шайтанныкы кебек ялтырый. Күрәсезме? Әйе. Аның артында күләгә, күрәсезме? Әйе. Ул күләгә аның серле ярдәмчесе. Шайтан! Шайтан! Нәрсә булды? Мине шыйлык Тавышланма! Уйна, бала, уйна, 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 уйна. Никола нишләргә белми аптырап басып тора. Аннан соң чайкала-чайкала сәхнә артына чыга да ава. Болай да сәламәтлеге чамалы Никола бу коточкыч киеренкелеккә түзә алмый. Ул авырый башлый. Әнисе сеньора Тереза аның ятагы яныннан беркая да китми. Әни! Мин биредә, улым. Йокымсыраган идеңме? Әйе. Төш күрдем. Янәсе мин яңадан Маркизи концертында уйныйм. Мин уйный гына башлаган идем, ниндидер хатын-кыз Шайтан! Шайтан! дип кычкыра башлады. Тыныч бул, улым. Син бик хәлсез. Сиңа борчылырга ярамый. Куй әле, мендәреңне эзләтим. Менә шулай. Йокларга тырыш, кадерлем. Ә син китмә. Мин синең яныңда утырырмын. Әти янына кем килгән? Ят, ят. Кем белән сөйләшкәнен хәзер барып тыңлыйм. Ышаныгыз, кадерле сеньор Антонио. Мин үзем ул гайбәткә ышанырга теләмим. Ләкин... Каһәр суккыры! Шундый җүләр гайбәтне кайсы кабахәт уйлап чыгарган? Кемгә кирәк булгандыр ул, аңламыйм. Әмма... Нәрсә? Сез нәрсә әйтергә телисез, прелат әфәнде? Кабатлап әйтәм, бу мәгънәсез гайбәт бөтен Генуяга таралган. Улыгыз соборда уйнаудан баш тартса, ул тагын да ераграк таралачак. Сез аңлыйсызмы мине? Әйе. Кем белән сөйләшә ул? Тагын нинди дә булса импресариомы? Юк, юк, улым. Әтиеңә бер маклер килгән. Сәүдә эше буенча. Тыныч ят. Нигә ул мине газаплый? Мин чын скрипач булу өчен үзем дә бөтенесен эшлим бит. Мин музыкадан башка яши алмас идем. Скрипка минем тормышым, минем бәхетем. Нигә соң ул? Җитәр, улым. Ул синең әтиең, сиңа яхшылык тели. Балалар ата-аналарын тыңларга тиешләр. О, әгәр дә ул миңа әз генә шәфкатьлерәк булса, мин аңа табыныр идем. Ничек кенә уйнасам. Аннан да һичкайчан бер мактау сүзе юк. Ә бит бер яхшы сүз минем көчемне ун тапкыр арттырыр иде. Тынычлан инде, улым. Сиңа дулкынланырга ярамый. Мин әтиең белән сөйләшермен. Үтенәм синнән, тынычлан. Йокларга тырыш, улым. Я, сезнең эшләр ничек? Ул йоклады бугай. Юк, юк. Ага. Уяндыңмы? Үзеңне ничек хис итәсең? О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Күрәм, син бөтенләй егетләрчә. Шулаймы, ә? Әйе, миңа бераз яхшырак. Менә яхшы. Якшәмбе көн сиңа соборда уйнарга туры киләчәк. Алладан курык, Антонио! Бала бөтенләй хәлсез әле. Аның агу икәнен күрмисеңмени син? Дөресез! Гадәттәге бизгәк. Якшәмбегә кадәр өч көн бар әле. Хәзер тагын төне буена. Я Алла! Әни! Мин артык түзә алмыйм. Ул мине газаплап үтерәчәк. Мин скрипканы яратмый башлармын. Юк, мин өйдән качам. Изге Мадонна, кая? Кая булса да, барыбер. Ишек алларында Карманьола көен уйнап йөрермен. Акча җыярмын да яңадан дәресләр ала башлармын. Мин Италиянең беренче скрипачы булырмын. Аннан соң син минем янга килерсең, һәм без. Тынычлан, борчылма, улым. Сеньор Ниекко киткәннән бирле миңа өйләнергә кеше юк. Мин аны шундый сагынам. Нигә ул шулай көтмәгәндә китеп барды? Ул полиция эзәрлекләүдән курыккан, диләр. Ниекко бер яшерен җәмгыятьтә торган. Карбонадилар җәмгыятендәме? Бу сүзне бервакытта да кычкырып әйтмә. Син алар турында каян беләсең? Миңа сеньор Ниекко сөйләде. Ул миңа Ватаныбыз турында, аның азат һәм бәхетле киләчәге турында еш сөйли иде. Мин аны шундый сагынам. Мине үгетләмә. Мин моннан китәргә тиеш. Мин укырга тиеш. Тыңла, Никола. Кичә әтиң өйдә юк та. Ә син йоклаган идең. Безгә бер атаклы сеньор Маркиз де Негро килде. Ул музыканы шашып сөюче. Ул Маркизи концертында булган, синең уйнавыңны ишеткән һәм сокланып туя алмаган. Чынмы бу? Мадонна белән ант итәм, дөп-дөрес. Де Негро сиңа Пармага барып, Парма консерваториясе директоры Пайерда укырга мөмкин булсын өчен, әтиеңә күп акча бирергә вәгъдә итте. Пайерның үзендәме? Юк, моның булуы мөмкин түгел. Әйе, әйе. Мин әтиеңә бер нәрсә дә әйтмәдем. Аның сине хәзер үк Пармага илтүеннән яки Де Негродан акча алып, картада уйнап бетерүеннән курыктым. Ләкин син борчылма. Иртәгә мин әтиең белән сөйләшеп, аны күндерергә тырышырмын. Һәм син терелү белән Пармага китәрсең. Ә хәзергә сиңа тыныч ятарга кирәк. Миңа бөтенләй яхшы инде. Мин тап-таза. Скрипкамны бир әле, әни. Юк, юк, тыныч кына ят. Бир, тизрәк бир миңа скрипканы. Укырга. Яңадан укырга. Нинди бәхет! Чынлап та ул кеше Николаны укытырга акча биргәнме соң? Биргән. Байлар арасында да музыканы шулай ихлас күңелдән яратучылар булган. Һәм Никола әтисе белән Пармага киткәнме? Әйе. Никола өчен бу иң бәхетле вакытлар булган. Аны Пайер Гиретти укыткан. Бу ике укытучы Николаның искиткеч сәләтенә бик нык сокланганнар. Ләкин бу бәхет озакка сузылмаган. Алты айдан соң сеньор Антонио Николага акча эшләргә кирәк дигән. Һәм алар Төньяк Италия шәһәрләренә концертлар бирергә киткәннәр. Алар Миланда, Болоньяда, Флоренциядә, Ливорнода булганнар. Һәм һәркайда ышанмаслык зур уңыш. Ата кеше яңа концертлар төзеп, тагын да күбрәк акча эшләргә тели. Бәхетсез малай хәлдән тая. Ул бары тик почта каретасында гына ял итә. Ниһаять, алар Генуяга кайталар. Улым, ярамый бит инде алай. Син ялны белмичә таңнан төнгәчә эшлисең. Мин эшләргә тиеш, әни. Син бит үзең дә малаеңның бөек скрипач булуын телисең. Әйе. Ләкин синең сәламәтлегең... Мине әти күзәтү астында йөрүләр бетерде. Алар минем көчемне дә, вакытымны да алалар. Нәрсә эшләргә соң, улым? Әни, ярдәм ит миңа. Ничек? Тиздән Луккада зур музыка бәйрәме була. Аны һәр елны Изге Мартин көненә багышлап үткәрәләр. Анда скрипачлар бөтен Италиядән җыелалар. Мин ул бәйрәмдә чыгыш ясарга телим. Әтине күндерсәң иде, ул мине Луккага җибәрсен иде. Әтиең сине берүзеңне генә җибәрмәс. Тиздән Луккага үз эшләре белән абый бара бит. Ул мине үзе белән алырга риза. Ярдәм ит миңа. Үтенәм синнән. Ярдәм ит, әтием. Әй, Тереза! Тизрәк аш китер. Мин шайтан кебек ач. Син тагын исерек, Антонио! Һич юк. Мин бары кәефсез генә. Ах, бүген төнлә мин тагы 20 дукат оттырдым. Ярар, ярар. Иртәгә зур килешү ясыйм да, Никола белән акча сугарга чыгып китәм. Юк, юк! Мин сиңа улымны газапларга артык рөхсәт итмим. Аның бөтен тормышы скрипкада, ә син скрипканы газап коралына әйләндердең. Мине өйрәтергә батырчылык итәсең әле. Мин аңа дәресләр өчен бушка акча түктеммени? Ул музыканы күрә алмаячак. Ул уйнавын ташлаячак. Син аның белән җен белән сату иткән кебек сату итәсең. Виктор! Без иртәгә үк китәбез. Юк! Мин аны җибәрмим. Хәзер үк тукта! Юкса... Әти! Син дә шулаймы әле, эт баласы? Ну, ярый. Мин сине хәзер өйрәтермен. Кит! Кулыңны миңа! Исегездә тотыгыз. Мин линейка белән кыйнала торган бала түгел инде. Мин нәрсә ишетәм? Эх, нинди көнгә калдым мин, ә? Үз балам! Тыңлагыз, әти. Әйдәгез, тыныч кына сөйләшик. Мин сездән бер генә нәрсә үтенәм. Миңа абыем белән Луккага барырга рөхсәт итегез. Мин анда музыка бәйрәмендә чыгыш ясармын. Мин җиңәрмен һәм күп итеп акча алырмын. Мин ай саен сезгә күпме теләсәгез, шулкадәр биреп барырмын. Ләкин сез миңа бераз гына булса да ирек бирегез. Антонио, ул сораганча эшлә. Ант итәм, әти. Әгәр дә сез минем соравымны үтәмәсәгез, мин өйдән качачакмын. Һәм сез мине яңадан беркайчан да күрмәячәксез. Син үз улыңа дошман түгел бит, Антонио. Син аның тормышын җимерергә теләмәссең. Туктагыз әле. Туктагыз әле, туктагыз, тукта, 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 тукта. Теләгән кадәр акчаны. Ә соң синең чынлап та миңа төгәл түләвеңә ышана аламмы? Әгәр мин үз вәгъдәмдә тормасам, сез мине яңадан турнега йөртерсез. Ни теләсәгез, шуны эшләрсез. Ах, шайтан! Боларның, боларның барысыннан да минем башым әйләнә. Ярый, соңыннан. Соңыннан сөйләшербез, соңыннан, соңыннан. Тереза, ашарга бир инде, ниһаять. Бер атнадан соң Никола һәм аның абыйсы Лукка юлында почта каретасында баралар. Никола соңга калудан курка. Кунып чыгу йортына җитүгә, каретадан сикереп төшә дә, беренче очраган извозчикны туктатып, тизрәк Лук консерваториясе директорына илтергә куша. Директор музыкаль фестивальнең төп оештыручысы була. Һәм менә шул чагында шул чагында бер кызык вакыйга булып ала. Нинди? Извозчик Николаны танып, коточкыч зур хак сорый. Сез акылдан язгансыз. Өч дукат! Бу колак ишетмәгән хак. Ах, синьор Паганини, мин менә сезне бер концертта скрипкагызның өч кылын өзеп, бер генә кылда уйнавыгызны ишеттем. Әйе. Шуннан? Менә, күрәсезме, бер генә кылда уйнагансыз. Ә концерт өчен әтиегез алтын белән ярты йөз дукат алган дип сөйлиләр. Яхшы. Әгәр бер тәгәрмәч белән илтә алсагыз, мин дә сезгә шул хәтле түләрмен. О, о, о! Оста да каптырдыгыз соң сез мине, синьор. Ярар, утырыгыз. Бушлай әйтәм, синьор. Но! Соңга калмасам иде. Исемлектән генә сызмасыннар иде. Ләкин Паганини соңга кала. Аны исемлектән сызалар. Аңа уйнарга рөхсәт итмәгәннәрмени? Иткәннәр. Аның укытучылары Пайер һәм Геритти жюрида булганнар. Ләкин Никола яңа бәлагә очрый. Жюри әгъзалары арасында сеньор Коста да була. Ул Лукага үзенең яраткан укучысы Пьетро Новый белән килгән була. Николаның фестивальдә уйнаячагын белеп, алар икесе дә хәйран калалар. Каһәр суккыры! Жюрида бу малай актыгының фуксларына исләре китүче ахмаклар табылуы мөмкин. Виланчел кыллары, ике фут чамасы смешок, Алла белсен тагы нәрсәләр анда. Шарлатанлык! Ят! Гафу итегез, синьор Коста. Жюри әгъзаларына Николаның нәрсә уйнаячагы мәгълүмме? Үзенең Карманьолага вариацияләр ахрысы. Карманьолага вариацияләр? Ул вакытта Никола бетте. Изге Мартин бәйрәмендә француз алласызлары киң уйный. Бу хакта полиция начальнигына гына әйтергә кирәк. Һәм Николага ике нота уйнарга да ирек бирмәячәкләр. Мөгаен, син хаклы. Чынлап та, гаҗәп, ничек соң бу моңарчы минем башыма килмәгән? Ничек, ничек туктатырга? Изге көндә француз баш күтәрүчеләр җырын уйнау ул ни дигән сүз? Дөрес, яхшы түгел, яхшы түгел. Юк сүз! Изге Мартин үпкәләмә! Дөрес! Полициягә һәркайда Карбонарила шәүләсе күренә иде. Сезгә кемнәр басып ашамадыгыз? Син рөхсәт итмим мин! Чыгарыгыз, чыгарга! Чыгып китегез! начальнигы барыбер Карманьоланы уйнаган өчен Николаны кулга алмыймы соң? Юк, ул монда батырчылык итә алмый. Никола Паганининың фестивальдә җиңеп чыкканын икенче көнне үк бөтен Лукка белә. Мин сиңа, кызым, Паганининың музыкаль юлы башлануы турында гына сөйләдем. Соңына ул бөтен Европаны әйләнеп чыга һәм дөньяда иң бөек скрипач булып таныла. Ул музыка даһие була. Ләкин аңла, кадерле кызым, ул бу уңышка бик зур көч кую һәм армый-талмый эшләү нәтиҗәсендә генә ирешә. Хикәяң өчен рәхмәт сиңа, бабакай. Кадерле балалар, сез атаклы скрипкачы Никола Паганининың балачагы турында Скрипкалы малай дигән радиопостановка тыңладыгыз. Татарчага Госман Әхмәтҗан тәрҗемәсе. Рольләрне Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкарды. Әсәр магнитофон тасмасына 1966 нчы елда язып алынган. Балалар өчен тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Программа Татмедиа республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде.